Хәйрле көн, Татарстан. Хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 27 октябрь, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф дип калабыз. Тапшырубызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. 2005 елда ЮНЕСКО оешмасының Генераль Ассамблеясы 27 октябрьне халыкара аудио һәм видео мирас көне дип игълан итә. Төрле фильмнар, радио һәм телевидение тапшырулары аудио һәм видео мираска керә. Әлеге төр документлар 20 гасыр башында киң кулланыш ала. Илебез тарихын чагылдырган язмалар Дәүләт телевидение һәм радио тапшырулар фондында саклана. 69 ел элек, 1951 елның 27 октябрендә Канада университетында Геральд Джонс җитәкчелеге астында дөньяда беренче тапкыр радио нурланыш кулланыла. Максаты ямансыз авыруын дәвалау. Бүгенге көндә нурланыш терапиясе онка авыруларга каршы торучы иң алдынгы ысулларының берсе булып тора. Язучының уен коралларында оста итеп уйнаганын күргәнегез бармы? Булмаса, язучы Рабит Батулланың шәхси ядкарханәсенә чакырабыз. Тапшырубызны Татар язы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар, без Биектау төбәгенең Шыршы дигән авылда ядкарханәдә, ягъни музейда менә монда шут тимәләре, хисап тимәләре бу колхоз бухгалтериясендә була торган иде, мәктәптә була торган иде. Менә нитәләр, саныйлар итәләр. Аны өйрәтә торганнар иде бер заман нимәт. Моннан башка бер нәрсә эшләп булмый, хәтта бит хезмәт хакы да алып булмый торган иде. Ләкин аны сирен белергә кирәк. Хәзер инде калькулятор белән шалт үтәләрдә куялар. Әмма бит бу затлы сәбәпләрдән эшләнгән. Һәм күп миллион акчалар санагандыр бу име. Аның хезмәте бик зур, шуңа күрә аның урыны да түрдә булырга тиеш. Шут тимәсе. Менә мин бая әйткән идем бит инде. Бер нәрсәдән чыгарып ташламагыз. Бер нәрсәне дә чыгарып чөнки ул һәр вакыт алар үзләренең урынын табачак. Инде хәзер алар менә шулай итеп шәрәфле урында илеп куябыз без аны. Шәрәфле урынга, ягъни авторитетлы, абруйлы урынга. Инде хәзер менә безнең мавзугыбыз кичкенә генә музыкаль пауза булырга тиеш безнең. Менә бу пишмакта ике курай эленеп тора. Аның берсе сыбызгы, берсе курай. Менә бу сыбызгысы буны курай дип йөртәләр инде. Хәтта матбугатта да язып чыктылар курай дип. О курай башка төрле була, хәзер күрсәтермен менә. Бу 7 тишекле сыбызгы. Сыбызгы, ләкин аннан көй чыгарып була. Менә шулай көй чыгарып була бу сыбызгыда. Аның кубызы да бар менә монда. Кубыз бу минем әбиемнең кубызы иде заманында. Кичкенә генә инде. Бераз тавышы чыгармый юкмы? Әби шушы кубызны уйный, шушы курайны уйный, саксык бәйетләрен сөйли торган иде. Ул театр адного актеры бер иде әби минем. Сәке түренә менә шулай татарчалап аягын бөкләп утырадыр иде. Абыстай кайтып киткәч, намазлар укыганнан соң без балаларга әкият сөйлидер, саксык бәйтен сөйлидер, үзе кубыз уйный, үзе курай уйный, үзе биеп тә күрсәтә шунда. Аннан соң аның тагы менә шушындый бер курай бар иде. Менә бу курай. Менә бу инде курай. Менә башкорт курай дип тәдер әйтәләр. Ул дөрес. Чөнки башкортлар курай культын бик нык сакладылар. Хәтта аларда факультет та бар, музыкаль училищеләрдә, консерваторияларында име. Бездә бу курай татарныкы да. Гомумән башкорт курай, татар курай, чуаш курай дип әйтү ул булмаган. Ул бар тик курай гына дип аталган. Кырым татарларында кавал, әзәриләрдә кавал дип аталган, бездә курай дип аталган.
Менә андан тавыш чыгару шактый кыен. Менә бу кем әйтмешли, Курай дигәндә һәр вакыт менә шушы Курайны истәдә. Ул бер ни тел дә юк, аны туп-туры гына менә анда аның аерылган теле дә юк. Хәзер чыгарып булса. Менә чыга, бәлки генә чыга, ләкин уйнап булмый. Анда бик катлаулы. Инде, мәсәлән, бездә Камил дигән бер артист бар иде Академия театрында. Ул гаҗәп матур уйный иде шушы Курайда. Бүгенге көндә иң оста курайчыларның берсе Рөстәм Маликов. Менә ул үзен инде Курайда уйнап җырлый. Аннан соң бик күп кенә матур курайчылар бар ансамбльдә, фольклор ансамблендә. Айрат Файзрахманов җитәкли торган ансамбльдә бар. Алар Курайда оста уйныйлар, бик матур була. Менә шулай торып кичкенә генә безнең музыкаль нутыгыбыз шуның белән тәмам Курайлар турында һәм аны төгәл белергә кирәк име. Курай. Курай ул име татар халкының да борынгы уен коралы булган. Исән-сау калыгыз. Туры эфирда хәйрле көн Татарстан тапшыруы. Барыгызга да хәйрле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. 1922 елда күренекле прозаик Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар әсәре дөнья күрә. Авыл малае Закир белән ат арасындагы булган дуслык тарихы шундук укучылар күңелен яулап, иң популяр әсәрләр арасына керә. Хикәягә нигездән спектакльләр куела һәм киләсе елга нәфис фильм премьерасы көтелә. Әзерлек турында без Татар кино оешмасы директоры Миләүшә Айтуганова белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Миләүшә Ләбиповна. Хәерле көн. Минем белемчә, инде фильмның 70% әзер һәм ул Казахстанда төшерелгән. Бу фильм ике илнең уртак проекты. Һәм миңа калса, бу бар тик отышлы гына булачак. Сез ничә уйлыйсыз? Әлбәттә, отышлы булырга тиеш, ләкин 70% төшерелгән генә әле. Әйе. Фильмның бит аның эше бихисап. Аның әле төшергәннән соң да анда күпме эш без генә беләбез. Чөнки аны әле монтажларга кирәк, аның тавышын ясарга кирәк, аның төсләрен ясарга кирәк. Менә шундый бик озак процесс ул. Ул бит һәрбер секундын эшләргә кирәк. Шуңа күрә әле бу эшнең башы гына. Ләкин барыбер без бик шатбыз, чөнки бу проект белән без Казахстанның менә шул милли кинематография үзәгендә эшләгән хезмәткәрләрне җәлеп иттек, чөнки чыннан да менә бу ат темасы ул төрки халыкларына бик якын һәм без менә презентациядә без бит инде анда бәйгедә катнашкан идек һәм шул бәйгедә ике илләр арасында проектлар бәйгесе булды. 30 проекттан 2 генә фильмга акча бирелде Казахстанда. Бу безнекенә инде. Alma Pictures һәм Татар кино оешмалары арасында шундый уртак проект һәм Казахстан белән Венгрия тагын бер проект. Калганнары бөтенесе милли проектлар, алар казак телендә инде. Бу проект безнең 3 телдә булачак. Ягъни бuna хәзер төшерелгән версия ул рус телендә, ләкин Казахстанда казак теленә дә тәрҗемә итеп фильмны җыябыз дип әйткәннәр, без инде татар телендә дә булыр дип уйлыйбыз. Шулай итеп, нәтиҗәдә казак телендә, рус телендә һәм татар телендә булачак, Алла бирсә инде. Шуңа күрә аның эше әле бик күп. Берничә ел хыялланып йөргәнсез сез әлеге фильмны төшерү турында. Әйе, беләсезме, бу идея әле Энгель Навапович министр булганда ук менә шул вакытта барлыкка килгән бу идея. Мин әйткән идем, Энгель Навапович белән сөйләшкәндә, менә бу классиканы экранга чыгарасы иде. Менә иң беренче булды акча чәкләр, аннары булды тапшырылмаган хатлар, өченчесе шул Алмачуар иде. Ләкин азрак вазгыять үзгәрде һәм акча кирәк бит инде бу фильмны төшерергә. Менә без инде
тырыша менә Казахстанга барып, бер күпмедер акча инде Казахстаннан булды хәзер инде менә без Татарстанда да йөрибез, чөнки ике дәүләт арасында булгач, Казахстанда, Татарстанда уртак проект булгач, монда инде ике илдән акча кирәк. Иң мөһиме сезнең хыялыгыз тормышка ашачак. Бигрәк тә инде тамашачыларны шунсы да кызыксындырадыр дип уйлыйм. Кайсы артистларны, кемнәрне без анда күрәчәкбез? Закир ролен кем башкарачак? Закир роле анда Казахстанның бер бик үзенчәлекле малай ул. Шул кадәр экранны экранга тотып тора һәм тарта менә үзенә. Шундый ул казахка да ошамаган, ул шундый беләсезме? Чигән баласы кебек инде шундыйрак. Аннан соң анда бик данлыклы халык артисты, Казахстанның халык артисты менә бу әти ролен уйный һәм бабасы да инде. Ләкин безнең монда сценарийда Татарстанда да төшерә торган сәхнәләр бар. Ягъни менә шул баш герой Сафа бабай бит инде, менә шуның балачакларына без кайтабыз. Әйе. Һәм менә шул балачакларына кайтканда бу инде Татарстан һәм иң беренче атлар белән танышу, менә бу Сафа бабаның һәм менә катнашу һәм Сабантуйларны бөтенсен Татарстанда төшергә исәпбез. Менә шул искә төшерү мизгелләре бу бөтенесе бездә була инде. Флешбек дип атала инде ул. Сабантуй ярышлары да белгәнемчә Татарстанда төшерелергә тиеш. Ярышлары, көрәш, әлбәттә инде ат чабышлары бөтенесе Татарстан булачак. Чөнки Сабантуй дигән әйбер Казахстанга да бар инде алар, чөнки анда татарлар күп яши. Татарлар безгә ярдәм дә иттеләр анда. Ләкин барыбер менә Сабантуйның үзенчәлекләрен бездә генә матур иттереп, дөрес иттереп, төгәл иттереп күрсәтергә була. Галимҗан Ибраһимов әсәрендә күп шундый матур мәгънәле сүзләр кулланган. Иман, Субханалла, Аллага шөкер дигәннәрне. Фильмда без аларны ишетербез микән? Менә фильмның асылын нигезен аңларга нинди алымнар кулланасыз? Әйе, сценарийда гомумән бик күп менә халык әйтемнәре. Менә бу Сафа бабай, ул менә шундый теге халыкның, мин әйтер идем, татар халкының гына түгел, ул хәзер инде төрки халыкларны үзенә ул шул образга берләштерде. Һәм менә төрки халыкларында, Казахстанда да, Татарстанда да татар халыклар, халыкларын мәкальләре инде, халык мәкальләре. Һәм шулай ук мин әйтер идем, Үзбәкстанда бик якын. Менә шундый теге тулайым алганда берләштерелгән шундый халык мирасы бар анда. Мин бик шатмын, чөнки Казахстанда да бу әйберне бик яхшы аңлыйлар. Алар бик канәгать менә шундый әсәрне без аларга тәкъдим иткән өчен һәм әсәрдә булган бүтән алымнарын бик якын иттереп Галимҗан Ибраһимов текстын ясаган. Яраклашканнар. Юлия Захарова турында нәрсә әйтерсез? Чөнки милләте буенча рус. Юлия Захарова гомумән ул космополит дип әйтер идем мин, чөнки менә иң беренче фильмы аның бит инде Халимә үзе язган сценарий, ләкин ул бит инде шул татар баласы, татар кызы, теге хиджабта киенеп мәктәптә укый торган бала, менә каян килгән бу, әйтик, рус милләте кешесенә менә шундый проблеманы шишу. Ул аны курыкмыйча алынды һәм анда фильм бүтүнәй теге мин әйтер идем Коръәнгә нигезләнгән. Анда бик күп менә шул Коръәннән сүрәләр, алар аятларында бик күп менә шундый нинди милләттән булу мөһим түгел булып чыга инде. Шулай бит, әйе. Эчке рухы белән Республика 99 дигән фильмның беренче новелласында ул ясады, ул теге безнең сәнгать турында, бу альтернатив сәнгать турында иде. Менә 20-нче гасырның башында альтернатив сәнгать барлыкка килгәне менә шуның турында матур гына новелла төшерде. Ягъни ул татар тарихына тартыла. Ат догасы безгә, безнең халыкка гомумән шундый бер изге бер хайван, шулай бит безне яклап, саклап торучы. Сезнең менә бу проектларыгызда менә бу нәфис фильмны шулай саклап торсын иде, уңышлар телибез. Һәм бик тә түземсезлек белән әлбәттә инде нәфис фильмның премьерасын көтәбез. Әле сезнең шулай проектларыгыз бик күп. Бу турда без тапшыруларыбызның алдагыларында сөйләшербез, мультфильмнарны рәхәтләнеп карарбыз, шулай бит. Бүгенгә көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт.
Тапшыруыбызны телевидение фонында сакланган Вафира Гыйзатуллина башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Урамда моңсу көз булса да күңелегездә һаман да кояш булсын. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Açtı